Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Безнең бүген дөнья студиясында кунак бар. Инде ул һәрбер татарга яхшы таныш дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Менә дин белән шөгыльләнүчеләр, дин белән кызыксынучылар аны бик яхшы беләләр. Ул Казанның 1000 еллык исемендәге мәдрәсәнең ректоры Ильяс хәзрәт Җиһаншин. Хайырлы көн, хәзрәт. Хайырлы көн, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ильяс хәзрәт, менә 1000 еллык мәдрәсәсе инде ул танылган, инде ул үзен ныгыган, үз базасын булдырган һәм инде үзенең укучыларын һәм үзенең остазларын тапкан мәдрәсә. Менә бүгенге көндә хәлегез ничек? Аллаға шөкер, чөнки инде менә 3нче дистәне тутырып киләбез. Мәдрәсәбез инде шулай эшен алып бара. Әйтергә кирәк, инде ул үз вакытында шундый хөрмәтле остазларыбыз белән башланган ул Габделхак хәзрәт Саматовлар, шул ук вакытта Исхак әфәнде Лотфуллиннар һәм башка шундый танылган остазларның эшләрен бүгенге көндә без дәвам итәбез. Инде республика буенча булсынмы, Рәсәй күләмендә булсынмы, безнең шәкертләребез инде гыйлем алганнан соң шул төбәкләргә китеп, районнарда булсын, шәһәрләрдә, мәхәлләләрдә хезмәт итеп яталар. Инде безнең төп юнәлеш тә ул да булса авыл мәхәлләләренә менә шундый белгечләрне хәзерләү. Максатның инде аның асылы шунага кагыла. Имам авылдан килгән шәкертләрне инде без күбрәк кабул итеп аларга гыйлем бирергә тырышабыз инде. Ничә шәкертегез бар бүгенге көндә? Бүгенге көндә безнең инде 3 бүлектә укуларыбыз алып барыла икән инде. Безнең хата булмас, әле безнең мондагы уку йортыннан башка безнең әле филиалыбыз да бар. Ул инде Балтачта хезмәт итә торган. Анда читтән торып кичке бүлек белән шул көндезге бүлекләрне алсак, безнең 360-ка якын шәкертләребез гыйлем ала. Инде айрым алганда, менә мин әйтер идем, инде барыбер күпчелек инде безнең шул кичке бүлектә һәм читтән торып укучы бүлектә укыйлар шәкертләр. Ильяс хәзрәт, менә Татарстандагы түгел бит шәкертләрегез, Россиядән дә килеп укучыларыгыз бармы? Әлбәттә, менә инде 10 елдан артык мин күбрәк без мәдрәсәнең төп максаты булып кала, менә үзебезнең татар телле мәдрәсә буларак, инде ничек кенә булмасын, безнең бөтен фәннәребез дә инде ул татар телендә бирелә, остазлар да шунага бөтенесе инде иләшкәннәр укыту. Аннары соң ул инде мөмкин килгәндә татар телен белмәскә мөмкин, туган телен белмәскә мөмкин, ләкин дә безнең инде мәдрәсәдә укыган дәврдә ул татар теленнән башка әле безнең татар әдәбияты да, татар тарихы да укыла. Өстәмәдә алар белән шөгыльләнү, 1нче сыйныфтан ук инде менә хәзерге килгән шәкертләребез дә алар вагаз сөйләү дәресләре белән җомга намазларында алып бара торган була. Максатыбыз инде шунарга бәйләнгән. Татар милләтеннән, Татарстаннан гына түгел, Рәсәйнең төрле төбәкләреннән килеп, менә хәзер әйтәсем килә, көндезге бүлектә укый торган шәкертләребезнең географиясын алсак, безнең 9 төбәктән килгән шәкертләребез гыйлем ала. Шактый икән. Ильяс хәзрәт, менә сез бит әле үзегез мөгаллим, үзегез танылган дин әһеле, дин белгече дип әйтер идем мин. Шул вакытта сез менә Россия регионнарындагы милләттәшләребез белән очрашуга да, алар белән аралашуга да күп көч куясыз. Күптән түгел генә бер төркем дин әһелләре бөтен дөнья татар конгрессының башлангычы белән барып кайттыгыз бергәләп Башкортстанга. Менә бу сәфәр сезнең күңелдә ничек булып урын алды? Әлбәттә, бу сәфәргә инде аның бәлки башында башларга да сәбәпче булганнардан дисәм хата булмас. Инде моның өчен инде аерым мин рәхмәт әйтәсем килә бөтен дөнья татар конгрессына, шул ук вакытта Татарстан Җумһурияте мусульманнары дини назараты, аның рәисе муфти Камил хәзрәткә дә. Ни өчен дигәндә, безнең бит инде менә шәкертләребез ул Татарстан җирлегендә генә түгел, башка төбәкләрдә дә дидек, эшлиләр. Без инде барыбер даими төрле җирләргә барсак та, менә бу Башкортстанга бару безнең бер аерым үзенә бер эчтәлеккә ия булды. Нидән? Чөнки анда маршрут шулай төзелгән иде, ул да булса, Уфада безнең бит инде татар мусульман зираты бар, анда безнең шундый зур шәхесләребез анда дәфн кылынган. Шул ук вакытта тарихи урыннар белән, мәдрәсәләре белән, мәчетләре белән һәм дә инде әйтергә кирәк, шул ук дини назараты вәкилләре белән очрашу булды. Менә ул 2 көнлек инде безнең бәяләнгән шушы маршрутка төзелгән көннәре бар иде. Ул да булса, 1нче көнне Туймазыда булып инде анда бик матур гына каршы алып,
андагы мусулманнар белән, татар җәмәгатьчелеге белән очрашу булды. Шулай ук авылларга барып, анда бабайлар утары дигән шундый җирне дә күрергә насыйп булды. Милләттәшләребез бик хөрмәтләп, янда Фәнир әфәндегә мин аерым рәхмәт әйтер идем. Ул инде ихластан, яратып, туганнарча кабул итте инде. Рәхмәт. Инде икенче көнне безнең инде Уфада, ул инде Уфага килгәч беренче шушы татар зиратыннан безнең эшебез башланып китте. Анда Ризаетдин бин Фәхретдин хәзрәтләре, безнең инде шул ук якташларыбыз, анда иҗат кешеләре дә шунда танылган шәхесләрнең каберләрен зиярат кылып, Кур'ан укып, дугалар кылдык инде. Аннары соң инде шәһәр буенча да безнең инде маршрут шулай корылган иде. Анда менә хәзер реставрация эшләрен тәмамлап бетереп яталар. Хакимия мәчете, яның манараларын тургызганнар. Шулай ук Галия мәдрәсәсендә булдык, Мәрьям Султан мәдрәсәсендә, шулай ук дини уку йортларында булып инде бик матур гына очрашулар булды. Тагын да шуны ассызыклап әйтәсе килә, инде аеруча рәхмәт әйтергә кирәктер. Бу мәҗлесләргә сәбәпче булган Мөхәммәд хәзрәт Галләмовка, аның инде менә хәзер ул мәчеттә бик матур эшне алып баручы Әлфрид хәзрәтебезгә әйтергә кирәк. Аларның мәчетенә килгәч, Ихлас мәчетендә шулай ук туганнарыңнан да артык җылы итеп каршы алдылар. Инде сәфәр вакытында шулай ук безнең очрашу булды Башкортстанның Диния назаратының рәисе Айнур хәзрәт Биргалин белән. Шулай ук муфти хәзрәтләре бергә очрашу шундый җылы төстә узды. Аннары соң инде шулай ук Үзәк Диния назаратының рәисе Талгат хәзрәт Таҗетдин бик матур иттереп каршы алды. Әле аның шул вакытта туган көненә дә туры киләдер. Татарстан Диния назараты Камил хәзрәт инде аны тәбрикләп тә китте. Менә монда тагын бер нәрсәне әйтим инде. Безнең бу баруыбыз тагын нинди эчтәлеккә ия дисәк, инде күп вакытта безнең максатыбыз да шул. Дин әһелләре аерым гына булырга тиеш түгел. Менә монда безнең язучыларыбыз барды. Шул ук вакытта иҗат шәхесләрен дип әйтергә кирәк. Менә аеруча әйтәсем килә, язучылар берлегенең җитәкчесе Данил Хабиб Рахман Салиховны ул инде бик теләп, яратып, шушы җирләр белән танышып. Аннары соң безнең бит инде Казан утлары журналының җитәкчесе Рөстәм Галиуллин булды, Мирас журналының мөхәррире Ләбиб Лерон. Менә Буларның баруы, теге нур өстенә нур дигәндәй, без бер юлдан барырга кирәклекне аңлап, инде тагын да ягынайып кайттык дисәк тә дөрес булыр иде. Бик әйбәт, уңышлы. Менә киләчәктә дә аларның инде менә безнең баруның да ул республиканың 100 еллыгы белән дә бәйләнгән чараларда да без катнашырга туры килде. Бу ике халыкның гел бердәм булуын менә тагын да баргач бер инанып кайттык. Киләчәктә дә шулай дәвамлы булсын иде безнең шулай яшәүләребез. Амин, амин. Ильяс хәзрәт, сез бит әле укуларда оештыручы кешеләрнең берсе, оештырып кына түгел, анда катнашучы һәм чыгыш ясаучы, гомумән идеологиясын барлаучы дип әйтәсем килә. Минем менә кулатка укулары шактый озак еллар барды. Һәм үзегезнең туган якларда әтрәш укулары башланып китте. Менә бу укуларны оештыру нәрсә өчен кирәк? Менә моның ул сорауны еш бирәләр. Менә нәрсәгә аны эзләп йөрисез, нәрсәгә кирәк, нинди максат дип. Максаты нидә? Әлбәттә, максат ул үзебезнең югалып барган мирасны саклап калу. Тәрбия чарасы белән бәйләргә кирәк. Ул дини яктан гына түгел, ул шул ук вакытта милли якны да, туганлык ягында, шул ук шәҗәрәләр ягыннан да һәммәсен дә санап китсәң, ул әлбәттә бөтенесе үз эченә ала торган. Безнең инде менә андый укуларыбыз инде беренчеләрдән без булып оештырган идек. Мөхәммәд Закир Чистави Камалов. Ул шундый зур улуг шәхес инде. Аның меңләгән шәкертләр, ул Татарстан җирлегенә түгел, бөтен Рәсәй, хәтта чит илләргә хәрлек аларның шәкертләре китеп, гыйлем биргәннәр, дәрес биргәннәр, имамчылык иткәннәр. Шул ук вакытта менә безнең инде ниләрне Габделха хәзрәт Саматов менә безнең Бакыйга күчте, аның шушындый исемендә дә без үткәреп барабыз. Бигрәк тә менә авылларны саклап калу һәм анда булган улуг шәхесләрнең исемнәрен барлау, шулай ук без инде аны зур ният итеп куйдык. Авылларны саклау ниятеннән без менә Чүпрәле районында үтә торган инде ул Унчали укулары булса, аннары соң шул ук икесен бергә ала торган, үз эченә ала торган Утәтш районына безнең Әтрәш җирлегендә, анда 12-13 гасырга караган әле каберлекләр бар. Әле үз вакытында Туфан ага Миннуллин белән бу эшләрне бергә башлап җибәргән иде, Аллаһның рәхмәте булсын. Инде менә ахыргы
алдыгы елларга килгәндә дә мин әйтер идем, без быел беренче тапкыр инде шундый юбилейный еллар булгачтан укуларны оештырдык. Ул да булса Ижбуби җирлегендә, ул Әгер районы Мөхлисә Бубига багышланган шундый чара, ул ел сайын шулай үтәр дигән ниятебез бар инде. Шулай ук безнең татарлар арасында зур эз калдырган улуг шәхесләребездән булган, ул да булса менә Шейхул Ислам Хамиди хәзрәтләре Куръан тәфсирен, иткан тәфсирен үз вакытында халыкка җиткергән, шул аларның да искә төшереп укулары оештырдым. Инде шәхсән менә бу кулат укуларына килгәндә дә инде Аллаһның рәхмәте бүгендә искә алсак артык булмас. Ул безнең улуг шәхсебез Эдуард Әнвәр улы Ганиевның, ул үзенең гомерен фақат шушы җирлеккә фида кылып, һәр вакытта милләт яшәсен, динебез булсын, улуг шәхесләребезнең, аларның каберләрен барлык дигән ният белән инде менә 10 елдан артык шушындый эшләрне алып барды. Бу ел инде менә 20нче тапкыр инде, кызганычка каршы үзе 19нчы тапкыр без инде үткәргән идек. Менә үзе киткәннән соң инде 20нче тапкыр инде буны зурлап өлкә губернаторы да Сергей Иванович Морозов инде үзе катнашында оештырырга алынды. Бусы да бик зур дәрәҗә дип саныйбыз. Шуның өчен дә шушы еллар эчендә әйтергә кирәк, районда булсын, авылларда булсын, имамнарның дәрәҗәләре бермә-бер артты. Бу эшләребез дәвамлы булсын иде инде иншалла. Амин, Ильяс хәзрәт. Менә халкыбыз өчен башкарган эшләрегез шактый күп. Халкыбызның телен, динен, гореф-гадәтләрен, йолаларын һәм рухын саклауда башкарган хезмәтләрегез өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. Алла бирсә, менә мондый очрашуларыбыз дәвамлы булыр. Әле без сезгә төрле сораулар белән дә мөрәҗәгать итәрбез. Һәм бәлкем әле менә шундый теләгем туды, конгрессның менә шушы үзебезнең дөнья студиясендә кызыклы, менә кирәк дип тапкан сорауларга җавап алырбыз сездән. Иншалла, Аллаһның рәхмәте булсын, сезгә дә уңышлар. Сезнең даими, мин үзем конгресс белән тыгыз элемтәдә булгачтан, сайттан сезнең шушы тапшыруларны бик карап барам. Аллаһ тәгалә сезгә уңышлар, саулык, сәламәтлектә, тынычлыкта очрашырга насыйп әйтсен. Амин, рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Казан шәһәренең 1000 еллык исемендәге мәдрәсә ректоры, галимебез, остазыбыз Ильяс хәзрәт Җиһаншин булды. Әмин, Гөлнар Шәйхи сезнең белән сау булышам.